Алдағы кытлау сәлемебез Пенза өлкәсе Олы Труев авылына аша. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шафиева Халимә Харис кызы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Ильяс Ибрагимович, кызы Галия кияве Динар, оныгы Рахим, уллары Илнур һәм Илдар, кодасы Хамза, кодагысы Разия, уллары Рафик кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Курмаевка авылында якты дөньяга аваз сала. Язмыш сылтабы буенча без танышып, үзебезнең гаиләбезне кырдык һәм минем туган авылымда яши башладык, дип язган тормыш иптәшегез. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан кытларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа. Гомерлеккә ярың булдың, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең лә кичә генә күрешкәндәй яшниек. Сөекле әниебез, яраткан әбекәебез, рөхсәт ит юбилей бәйрәмендә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсак, гафу ит. Киләчәктә без сиңа авырлыклар китермәскә тырышырбыз. Безнең өчен, оныгың өчен үзеңне саклап яшә әле, кадерлебез. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әниебезнең алтын куллары бер кайчан тынғы белми. Ул безнең бик тырыш, бик уңган хатын. Гел безгә ярдәм итә. Һәм бу дөньяда бары балаларым өчен генә яшим дип әйтә. Без аңа мең рәхмәтле, кадерлебез. Рәхмәт, әни. Безгә гомер бирдең. Төн йокламый безне үстердең. Ялгыш кына чирләп киткән чакта балам диеп җылап өзелдең. Гафу ит син. Әгәр икән ялгыш без елаткан булсак тормышта. Төрле хәлләр булды, газизыбыз. Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген бала оныкларың рәхмәт әйтә. Яшә әле безнең шатлыкка. Кытлы булсын матур юбилеең, алар кабатланмый яңадан. Кытлау белән кабул ит рәхмәтләр оныгың һәм сөйгән баладан. Кадерле кодагыебыз, юбилей дигәннәре төрле була. Тик 45 яшьлек юбилейда хатын-кызларны пешкән җимеш белән тиңлиләр. Бушка түгел бу тиңләү. Син дөрестән дә элгереп җиткән җимеш сыман, бик матур булып гомер уртасына якынлашасың. Күпме генә авыр икәнен белсәк тә, балаларың өчен алга таба карап яшәргә тырыш. Ә без һәр чак синең янәшәңдә булачакбыз. Хөрмәтле Халимә Харисовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп сөйіліп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын.
ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.